Әнне яттан білген зыялы шәхес бу көннәрдә җәмәгатьчелек татар театрына нигез салучыларның берсе бөек драматург, актер һәм режиссер Габдулла Кариевны искә ала. Быел аның тууына 132 ел. Бүген Казанның Яңа Татар зиратында аның рухына дуга кылып каберенә чәчәкләр салдылар. Аларга Чулпан Касыймова да кушылды. Театрга нигә татар кирәк? Татарга нигә театр? Ринат Харисов бу шигъри юлларны халыкның талантлы, алдынгы фикерле улы театрга нигез салучыларның берсе Габдулла Кариевка багышлый. Спектакльләр караганда артистлар белән бергә сәхнәдә уйнап, үзебезнең тормышыбызны күз алдыннан кичерәбез һәм үзебез ныграк аңлыйбыз. Габдулла Кариев театрны бөтен йөрәге белән ярата. Язучы Галимҗан Ибраһимов аның турында Кариев өчен тормыш дөнья, бәхет, сәгадәт юк, тик театр бар. Шул театрны үстерү өчен шуның белән кию бар иде дип язып калдыра. Без шундый театр төзербез. Аның исеме алтын хәрефләр белән язылыр дип бик еш кабатлый торган була Габдулла Кариев һәм бу максатына ирешә дә. Кариевның бисмилласы белән башлаган эш, чөнки Габдулла Кариев карый, Коръәнне яттан белгән зат, шәхес. Габдулла Кариевның үзенең татар театрын төзүе, ул безнең өчен татар телен сакларга, татар телен күбәйтергә, татар телен сафландырырга ярдәм итә. Габдулла Кариевның 132 еллыгында аның исемен йөрткән яшь тамашачы театры да ниһаять яңа биналы булды. 26 апрельдә ул капиталь ремонт ясалган элеккеге офицерлар йорты бинасына күчте. Бердән-бер пьесасы бар, артист исемле комедиясы. Менә шул пьесага нигезләнеп безнең театр моннан 5 ел элек спектакль тәкъдим ителде. Бүген татар зыялылары театр артисты Габдулла Кариевның якты истәлеген яңартты. Аның рухына Коръән укып, каберенә чәчәкләр салдылар. Чулпан Касыймова, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Хәбәрсез югалган солдат